Зур сәлем сезгә, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Бүген мин үземнең яраткан машинама утырып килеп җиттем студиябызга һәм инде TMTV каналында яшьлек тавышы хит парадын башлап җибәрәм. Ни өчен әлеге мәгълүматны әйттем? Чөнки бүген катнашучыларның яраткан транспорт төрләре турында сүз куертып алырбыз. Мин Байбулат, яшьлек тавышын башлап җибәрәм. Ничек кенә кызганыч булса да, тик Илфир Балагудинов бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Илфирга уңышлар телибез һәм әлегә клибын тагын бер кат искә төшереп узыйк әле. Туган йортны зинһар ташламагы, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагы, йөрәк яласын Шатланыгыз, көлігіз, чөнки бездә премьера яңа җырны бергәләп каршы алабыз. Артист булып таныласың, яңа уровеньга чыгасың килә икән. Бердә борчылма. Бөтен артист шулай башлый. Сенің артист булуыңны көтеп ардым. Бүтән синең күрәсем килми. Нәрсә уйладың? Туйганчы сөяле, иркәм мине, туйганчы сөяле бер назва. Сөю хисем язгы ташкын сыман, мәхәббәттә янам бу язда. Син кабыздың күңел төрләренә, син кабыздың сөю шагын, нурга күмдең тормыш юлларыны, миңа ачып кайнар кочагың. Син кабыздың сөю шагын, нурга күмдең тормыш юлларыны, миңа ачып кайнар кочагың. Сөю кочагында озак калыйк, калыйк бүген, калыйк иртәгә. Кышып сыйып ярап иркәлә, син кабыздың күңел төрләренә, син кабыздың сөю шагын, нурга күмдең тормыш юлларыны, миңа ачып кайнар кочагың. Кабатлансын җаным, назлы язлар, кабатлансын шундый иртәләр. Гомер буе яз назлар безне, искә алган саен иркәләр. Син кабыздың күңел төрләренә, син кабыздың сөю шагын, нурга күмдең тормыш юлларыны, миңа ачып кайнар кочагың. Син кабыздың сөйүк. Алло, Айнур. Миңа ачып кайнар кочагың. Бик беләсегез килсә, Иршат Галинның 2 яраткан транспорт түрі бар. Ул да булса, беренчесе самолет, ә икенчесе Матай. Менә шулай бер-берсеннән ерак булган транспорт төрләрен бик нык ярата икән Иршат. Матайда инде җәй көне авылда йөрсә, самолетта эш буенча очарга туры килә дип җавап бирде безгә җырчы. Без сиңа уңышлар телибез һәм инде хәзер синең клибың безнең экраннарда.
sözsüz Saf his ulu büyük his ölemesiz Mehabbet ulu Xuday ülegi İkevnin yaşırın dilegi Sinonga Portugal ulsimo Dipyatlar tığılsa orağa Бәхетле була бел ятларының Көншіл күз сөзіне қарама Мәхәббәт мәңгілік бір сөзсіз Саф хис ұлы бүйік хис өлемесіз Мәхәббәт ұлы Құдай бүләгі Икәүнең яшерен теләге Син һәм мин бер җанбыз, бер йөрәк Йөрәккә җаннарда бер теләк Сөепләр сөелеп бәхеттә Өмергә яшикбез рәхәттә Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез Саф хис улы бөек хис үлемесез Мәхәббәт Худайның бүләге Икәүнең яшерен теләге Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез Саф хис улы бөек хис үлемесез Улам, мөхәббәтең шын булса кырыш. Икәүнең яшерен теләге Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез Саф хис улы бөек хис үлемесез Әміне Альбина Килдиярованың яраткан транспорт түрі бик тә қызықлы болса керек. Не үшін дегенде, шаңғыда йөрү дип жауап берді ол бізге. Тизден біздің қыш, шуңа күрә Альбина шаңғыларыңны әзірлейтір. Ә біз әліге сенің клибіңні бергәләшіп, күмәкләшіп қарап кетегелі. Гөрелеп борсалар бөтен эшләрең, җаныга ашса барлык хыялларың, ашык булырлар йөрер юлларың, хатыны кызының бәхете хөрмәттә, яратудан аслар мәхәббәттә, талы шатлык сөйгән
Yaşmadır deyip bile yaşasın Ağırlıkka başını eğmesen Rahmetli bulsan seni yazmışına Көңілі көгенде Янар қияшыңда Қатыны қызның бәхеті Хірметті Яратудан азлар мәхәбәтті Ұлы шатлық сүйген ярың болып Ұшар құшты етсе Сені толпынып Қатыны қызның бәхеті Хірметті Yaratудан азлар мәхәбәтті Ұлы шатлық сүйген ярың болып Ұшар құшты етсе Сені толпынып Қатыны қызның бәхеті Хірметті Яратудан азлар мәхәбәтті Ұлы шатлық сүйген ярың болып Ұшар құшты етсе Сені толпынып Қатыны қызның бәхеті Хірметті Яратудан азлар мәхәбәтті Ұлы шатлық сүйген ярың болып Ұшар құшты етсе Сені толпынып Рамил Рамиля Хайретдиновлар үзләренең машиналарын яраталар. Тик шулай да иң кулай вариант ул да булса самолет дип җавап бирде безгә Рамил. Чөнки беренчедән уңайлы, икенчедән тиз. Мисал өчен Мәскәүгә дә 1 сәгатьтә килеп җитеп була дип уртаклашты безгә гаилә башлыгы. Ләкин аның каравы Рамилә самолетларны бик үк яратып бетерми икән. Ни дисәк тә, без инде сезгә уңышлар телибез. Әлегә сезнең клибыгыз зәңгәр экраннарда.
Hisslerimden vakıtlı tügeline Duyalmamı qarab gelsinə Duyalmamı qarашыңнан Sen mina yazılğan buğay Qıdayın tarafından Duyalmamı qarab gelsinə Duyalmamı qarашыңнан Sen mina yazılğan buğay Qıdayın tarafından Алдағы резидентыбыз Марсель Закиров. Бик білесігіз келсе, Марсельнің яратқан транспорт түрі ул, аны Қазанға алып барушы автобус екен. Әйе, біздің сұрауға нәқ тәміне шулай деп жауап берді бізге Марсель. Марсель, біз сені Қазанда күтіп қалабыз. Яратқан автобусың отырып, рәхим ит башқалабызға. Әліге сенің клибіңні біргелешіп көзләп алайық әлі. Яшерин хисләр, яшерин сөю Миңа бүләк итте сары күзләр Туктады вакыт, мин тынып калдым Мине әсир итте сихри күзләр Елмаеп син карасаң, аяғым сабый сыман Сөюне хисләремне, сизмисең минем хаман Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең мәңге таңларга әзер Достар, сіз TMTV каналында эфирда яшілік тауышы кет барады. Алдағы қатнашышыбыз Илмир Габитов. Илмирның яратқан транспорт түрі, ол да болса оның өзінің машинасы.
һәр вакыт, һәр кайда кирәк җиргә барып җитеп була дип елмайды безгә Илмир. Біз инде синең фикереңне ишеттек, хәзер инде бик түземсезлек белән синең җырыңны да тыңлап узыйк әле. Бергәләшеп, игътибар белән карыйбыз. Alla yolga çıktım, sensiz min bir özüm. Birişmezke jilge kirek tüzüm. Barır yolum yırak, barır yolum uzak. Etmeyim ele birni, güngel yesak. Adaşmam, bir kaşan adaşmam. Gözlerim yımsam da yoluna sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar. Karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Бәхетім көткәндә, мақсатқа жеткәндә, сагышны калдырам шул үткәндә. Мин хисле, мин көчле, чакыра киләчәк, матур киләчәкне мин күрәчәк. Адашмам, бер кайчан адашмам, күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Adaşmam, bir kayşan adaşmam. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Адашмам, bir кайчан адашмам. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Адашмам, bir кайчан адашмам. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Алдагы катнашучыбыз Регина Нур барлык транспорт төрләрендә бик нык ярата икән. Һәр кайсының үзенең плюсы дип җавап бирде ул безгә. Фикереңне ишеттек, Регина, хәзергә инде синең клибыңны карар вакыт. Игътибар экраннарга. Әгәр
Дуслар, хәтерегездә булса, әле узган атнадагына безнең хит парадыбызга Элиза Минникаева килеп кушылды. Аның яраткан транспорт төрләренә килгәндә, ул барлык транспорт төрен дә бер тигез күрәм һәм барысын да яратам дип җавап бирде. Һәм шуны әйтик, аның клибы инде берничә баскыч өскә күтәрелде. Без Элизаны котлыйбыз һәм хәзер үк әлеге клипны карауга күчәбез. Өксіп елаған шақ була, көңілер бушап қала. Әйтерсіңлер шул вақытта, күнәр түнәр бұтала. Юк ярамай, сүйженелме, юк ярамай, берілме. Дәкада Золсада insanların güldürme. Yok yaramay, sözünülme. Yok yaramay, birilme. Ne kadar Zolsada insanların güldürme. İnsanları güldürme. Dibe düşme ve vazgeçme. Kendi içine kapanma. Ben yenildim artık. Düşüncelere uzaklaşma. Yok yaramay, sözünülme. Yok yaramay, birilme. Ne kadar zor olsa da insanları güldürme. Yok yaramay, sözünülme. Yok yaramay, birilme. Ne kadar zor olsa da insanları Bugün hazır bu mezgilde erkinlep ol sulaşna. Xudaydan sing'an berilgan qo'lingga ol yozmishni. Yo'q yaramay, sezilma. Yo'q yaramay, berilma. Ne kadar zor olsa da insanları güldürme. Yo'q yaramay, sezilma. Yo'q yaramay, berilma. Ne kadar ağır bo'lsa da köşelerden güldürme. Җырчы Оксана Мөхәммәдиеваның яраткан транспорт түрі ул да булса очкыч, ягъни самолет икән. Самолетта шулай бер шәһәрдән икенчесенә очырга яратам дип җавап бирде безгә Оксана. Менә шундый гастроль турлары да синең һәр вакыт булып торсын. Бер шәһәрдән икенче шәһәргә үзеңнең концертларыңны куярга насыйп булсын дигән теләктә сүзне Оксананың үзенә тапшырабыз.
Үз хыялларыңнан жибәрмәм. Яшик давыллар жеңіп, ауырлыкларны кешіп, шуңа килгән без бу җирләргә. Ага вакыт елгасы, шулай ялга барасы, саулык, сабырлык бир Ходаем. Җан кылына кагынып, дусларыма табынып, өмет баглап яшик һәр даим. Якты кояш күгендә, шатлыкларым түгелләр, мөлдерәмә тулы күңелемнән. Шылтыр шишмә җырларым, янда тугры дусларым, Раббым канәгатьмен гомремнән. Ага вакыт елгасы, шулай ялга барасы, саулык, сабырлык бир Ходаем. Җан кылына кагынып, дусларыма табынып, өмет баглап яшик һәр даим. Өмет баглап яшик һәр даим. Шулай итеп, беренче урынны билгеләр вакыт җитте. Тик аңа хәтле бөтен катнашучыларыбызны барлап алабыз. Син кабыздың күңел төрләренә, син кабыздың сөю чагын, нурга күмдең тормыш юлларыңны, миңа ачып кайнар кочагың. Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез, саф кисүе бөек хис үлемсез. Мәхәббәт Ходайның бүләге, икәүнең яшерен теләге. Хатыны кызның бәхете хөрмәттә, яратудан ызлар мәхәббәттә, ылы шатлык сөйгән ярың булып, очар кошты итсә, сине талпынып. Туялмам карап гелсиңа, туялмам карашыңнан, син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гелсиңа, туялмам карашыңнан, син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Төннәрен эленә йөрәк син дип тибәде. Уйларымда көннәрен эленә, төннәрен эленә, төшләремә киләде. Дашмам, адашмам, бер кайчан адашмам, күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Jöneme tembel bulamasa,
Киләсе шәп дуэтны тәкъдим иткәнче, алдан алар турында берничә сүз әйтеп китим. Алар Фәридә Сахабиева һәм Гөлсияр Садыкова. Яраткан транспорт түрегез нинди дигән сорауга шул ук мизгелдә бер авыздан җиңел машина дип җавап бирделәр алар безгә. Без инде сезнең белән килешәбез, бу күпләрнең яраткан транспорт төре. Ә хәзергә сезнең шәп клибыгызны бергәләшеп тамаша кылабыз. Сиңа булган сөйүк хисләремне кырыс җилләр алып киттеләр. Күңелдәге өмет ошаклары салкын көзедә сүнеп беттеләр. Күңелдәге uşaqları salqın közüdə sönüb bitdilər. Sağınıvam indi ışıqdan aşıdı, bilmim nişik nə düzəlgə. Sınavların üterge sabırlığım jite olur miken yazmış sınavların üterge. Bədli, nazlı yazlarımız orta qolda indi yıraqda. Oqı sınavların uzalmışa birişmə bizim ikən sağışlıqa. Sınavların uzalmışa birişmə bizim ikən sağışqa. Birişmə bizim ikən sağışqa. Birişmə bizim ikən sağışqa. Кемнәрдер машина ярата, кемнәрдер поезд, кемнәрдер самолетны кулай күрә. Нинди генә транспорт түрендә йөрсәгез дә, иң мөһиме юлларда хәвеф-хәтәрсез йөрегез дигән теләктә, мин Байбулат бүгенге яшьлек тавышы хит парадына нукта куям. Барыгызга бик зур рәхмәт, исәнлектә күрешик. Пока.